Кич, хөрмәтле безнең телевизор караучылар. Мин үземнең исемем Фәрит, Төмән шәһәреннән. Минем уемца безгә президент исемлеге, Татарстан президент исемлеге кирәк дип уйлыйм. Чөнки без ничек булса да Казанга килеп президентның шул Татарстанның эшенә карап таянып, алар белән бергә дуслыкта яшәп, дуслык күпресен күреп, бер-беребезгә таянып яшәгәнгә тырышабыз. Чөнки без Себер татарлары, төп Себер татарлары булсак та, без Татарстан белән бик нык дуслык элемтәдә. Шуңа күрә мин үземнең кечә уем белән президент дигән сүзне алып ташлауны яңлыш итеп күрәм. Ник дигәндә, президент Татарстанның президенты булган, ул булса безгә еңелрәк булыр, ә булмаса алдагы көннәребез кайсы яктан яхшы булырмы, яман булырмы без белмәйбез. Бүгенге көндә безнең Аллага шөкер Татарстанга без таянып яшәйбез. Универсиадалар үтә, һәм форумлар үтә, зур татарларма, яшьләр форумыма, укытучылар форумыма, мөселманнар форумыма, ул мин уйлыйм, шул безнеңке президент буларак. Аллага шөкер, бабай безнең Минтимер Шәймиев башлап, аны безнең Рөстәм улы Нургали, Рөстәм абый дәвам итә. Шуңа күрә мин уйлыйм, монда безгә президент кирәк дип. Чөнки Татарстанның алга таба китүе дә, Алла бирсә, тагы да яңа үзгәрешләр яхшы яктан дип без ышанып калабыз. Аның өчен президент, Татарстанның президент ул югары дәрәҗә итеп күрә. Инде мин әдәби теленә күчтем, чөнки ике телдә инде сөйләшеп өйрәндем. Казан якларына йөреп, мин татар яшьләре оешмаларын оештыра торган кеше буларак, мин уйлыйм, безгә Татарстан президенты кирәк. Ул дәрәҗәсе дә кирәк, һәм аның Татарстанның правительствосы да кирәк. Чөнки татарларның проблемасын решать итә торган, безнең проблемаларыбыз булса килеп сорап, булышчылык яктан ничектер сорап килә торган җиребез бар. Шуңа күрә телебез сакланып калсын һәм президент та сакланып калсын дип шундый өметтә калабыз. Бөтен Төмән өлкәсе яшьләр исеменнән инде мин өметтә шундый калам.